Assalamu alaikum, minем yaratgan hürmetli Tuğan Tele telekanalının seri tepkene topşırın tamaşaçılarım. Min topşırın avtırı hamalı barıştırısı hayırını sizge yeniden bir temili tatlı çıkarılışını təqdim etirge kiriştim. Tuğan Tele telekanalı uyuşturgan yıl jırı proyektinden sizge en soğuklu reportaj hem iki bölükten turgan çıkarılış dostlar. Şuna göre yollarınız köngüllü olsun, keyifleriniz köterinki bulsun. Bizini sizge sahne oldundağı barlıq en kızıqlı mezgillerini her vakit şın köngülden gösteririz. Bizden ayrılmağız. Repetisiyalar devam ediyor dostlar. Hamidəligisi mezgilleri sahnede bizni kütüp algan Moңлы sandıqaşımız Ələmira Kalimulina özünün шығышына әзірләнә. Dostlar, аның бит ең қызығы да sizге біліп тұрам, şu sahnedagi repetisiyalar, sahne артындағы шундай серле мөхит. Достар, бик яратып башкарам бу эшемне. Шу хәтта һәрбер артистымны сагынып көтеп алам, үземнең якын кадерле туганым кебек. Сезгә дә алар һәрберсе дә шундай якын һәм кадерле булсын. Hürmetli tamaşaçılar, sizin karşınızda köplәрегезнең һәм минем дә шәхсән бик яраткан хөрмәт иткән җырчы Ринат Рахматуллин, шулай ук ел җыры проектының катнашучысы. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр, Роза, хәерле кичләр, туган телне караучы. Барлык тамашачыларга Татарстаннан кайнар сәлам. Шок әйтеп ташламадым Татарстан Республикасының атказанган артисты Ринат абый. Әле бу исем бармы? Әзерләнәме? Юк. Миңа ул исемне бирмиләр. Мин белмим ник бирмиләр. Менә Илсиябеләр Тинемага бирмәделәр, анага бирделәр инде, Аллага шөкер. Но мин надеюсь, может миңа да бирерләр. Алла кушса, икенче очрашуларга, может Татарстанның атказанган артисты дип объявләйтерсез, яме? Амин, шулай булсын. Изге теләктә калыйк, өметләник. Һәм инде нинди яңалыклар, нинди үзгәрешләр сезнең тормышыгызда күптән аралашкан юк, Ринат абый? Гаилә хәлләреннән башлап җибәрик әле. Бүгенге көндә сез нинди халәттә? Бераз гына мин яңалыкларда ишетеп киткән идем. Мин инде бака үзем генә гаилә Казанда тора, мин үзем Буада торам. Буаж дигән шәһәр инде Татарстанда. Бака үзем генә, ялгыз гына. Но үзем генә яшәп бетереп булмас инде, наверное. Ниндидер үзеңнең семьяңны кырып, үзеңнең җылы уяны кырып яшәргә булыр дип уйлап торам инде, Алла кушса. Өметләр бар, өмет бар. Ярый, онсына да өметләнәбез. Димәк, сез әлегесе көндә ирекле һәм эзләнүдә. Үзегезгә тиң ярны, үзегезнең күңелегезгә Почти таптым. Хәзер ул кеше бит инде кара әле, мине почти дип утыра дип үпкәләргә дә мөмкин. Бардыр инде ул димәк. Юк, бөтен әйберне теге сөйләп бетереп булмый, кәлкүк ничектеләр әле. Күп кычкырган кәлкүкне баша урта диләр менә син. Пока кычкырмыйм, әйтмим. Ну, все нормально. Я могу остаться на другом, могу остаться. Тем более за сценой я там объявляю. Мин хәзер Илнар Сайфиев белән Зайнетдин арасына кереп басам. Хәерле кичләр, Зайнетдин. Мин только килдем, капюшон даже не снял. Юра, сине тамашачылар капюшонда тагын кайда күрелә. Илнар Сайфиев шәйләрегез тәмле булсын. Рәхмәт. Мин әле сезнең шул хәтлек узак итеп матур итеп аралашканыгызны күрдем дә, сез дуслармы гомумән? Сәхнәдә бөтен кеше без дуслар инде, без бит Татарстан, Башкортстан бер-беребезгә хөрмәт зур. Шуңа күрә алар эстрадада күрәбез, балкыйлар һәм инде аралашабыз, күрәбез. Шуңа күрә сәхнәдә булырга тиеш дуслык. Шундай проектларда без бер-беребез белән күрешәбез, аралашабыз, дуслашабыз. Аллага шөкер, менә рәхмәт, шундай проектлар булган өчен. Рәхмәт егетләр, үзегезгә килгәнегез өчен һәм сезгә уңышлы матур чыгышларын теләп калабыз. Рәхмәт. Ел җыры проекты әлбәттә инде үзенең янәдән ачылышлары белән, үзенең зауыклы һәм сыйфатлы булуы белән аерылып тора, дусларым. Менә игътибар итегез, безнең дипломнарыбыз да ничек матур итеп, үзенчәлекле итеп эшләнелгән. Ул шундый үзенчәлекле материалдан дип әйтергә кирәк инде. Үтә күренмәле, бу агач та түгел, бу кагаз да түгел. Ничек итеп, менә ноталар, Туган Теле телеканалының безнең логотипы, ел җыры 2022 һәм 23, әлбәттә бүген тантана итә безнең әйбәт. Һәрбер җырчыга матур итеп шушы безнең дипломнарыбыз тапшырылачак, чәчәк гөлләмәләре һәм аларны, дусларым, бүген безнең нәни талантларыбыз, балалар тапшырачак. Монсы миңа калса үзенчә бер шундый йомшаклык кертәчәк һәм бизәк өстәячәк бәйрәмебезгә.
көтіп алған қонақларыбыз Болат Байрамов, Ләйсән Гыймаева һәм Ләйсән Гыймаеваны шул хатты горурлык хисләре белән мин Татарстанның атказанган артисты дип әйтәсем килә әле. Котлыйбыз. Ләйсән. Үзегезгә рәхмәт. Кәефләр шәп күренеп тора Казанча. Әйе, Аллага шөкер. Чөнки без монда һәрвакыт бик сине бик теләп киләбез. Чөнки монда тамашачы рәхәт. Рәхәт тамашачы, шуңа күрә без аларга шундый җыр җырлыйбыз, нәрсә? Рәхәтләнеп яшәргә дигән. Әйе, менә рәхәт яшьләргә шундый тамашачылар белән. Амин, шулай булсын. Әйтергә кирәк, Болат Байрамов бүген әле безнең тамашаны алып та бара. Шундый бурыч сиңа бит әле менә җилкәңә куйдылар, тапшырдылар. Син әзерме алып барырга? Китерәсезме? Юк. Юк. Мин махсус әзерләмәдем, чөнки мин һәрвакыт әзермен теге. Нинди генә һава торышы булса да, кар явамы, анда яңгыр явамы, кояш балкып торамы, төнге сәгать 12-дә уятсалар да, әйдә, концертны алып барабыз, мин ала бирсә алып барам. Чөнки минем соведущий тоже монда профессионал диделәр. Чөнки монда Туган тел телеканалында бары тик профессионаллар гына эшли. Ой, рәхмәт. Ничек әйтеп куйдым, әйме? Ох, шәп. Рәхмәт. Безгә дә бик күңелле, бик җылы сездән шундый сүзләр һәм фикерләр ишетү. Рәхмәт сезгә. Альбина Килзиярова шундый үзенең ярдәмчеләре белән бик җитди сценарийны ятлый, кабатлый әзерләнә. Булат Байрамов белән Альбина Килзиярова бүгенге безнең ел җыры проектын алып бара. Альбина, хәерле кич, хәлләр, кәефләр. Ой, кәефтәр яхшы гына, Аллага шөкер. Роза, үдең нисек? Аллага шөкер, шәп безнең хәлләр инде үзебезнең яраткан Туган тел телеканалында шундый яңа проект, икенче тапкыр тантана итә безнең Яшьләр сараенда. Кәефләр әлбәттә яхшыдан да яхшы. Сиңа инде бүген яңа алып баручы белән тандемда яхшы итеп сыйфат итеп эшләргә ярдәм бирсен Аллаһ Тәгалә дип әйтәсе килә. Иншалла. Рәхмәт тамашачыларыбызга. Хәерле кич, кадерле яраткан тамашачыларыбыз. Ел яры 2022-2023. Biz башлайбыз. Шакыргана мине, чыгам зур юлларга. Ел җыры 2022-2023 проекты башланды, дуслар. Артистларыбызга уңышлы чыгышлар, тамашачыларга күтәренке кәефне без әлбәттә теләп калабыз. Залда әйтергә кирәк, алма төшәр урында юк шундый күтәренке кәеф белән инде. Беренче чыгыштан алар шундый алкышларга күмәләр безнең артистларыбызны. Һәм әйтергә кирәк, әлегә бу безнең сертификат тапшыруының ел җыры проектына багышланган репортажның беренче бүлеге дусларым. Алкышлар. Ижатка килгәндә, нинди темага ижат итәсез әлегесе мизгелләрдә җырларны? Достым, минем мәхәббәт. Мәхәббәтем җырга китә алмый гомер буе. Мәхәббәт минем беренче диск чыкканда да, теге кайгылы, сагышлы җырлар инде 2005 елларда чыкты инде беренче диск минем. Кайгылы, сагышлы, мәхәббәттән аерылган, бергә була алмаганнар, туда, суда bir kişi tınağanda bu rahmetine bir gerek bәхетсез икәнен дигән теге җырлар моңсу бит инде. Шуңа күрә мәхәббәттән бик җырак китә алмыйм мин. Мәхәббәт туган авыл инде минем менә шул. Дәвам итәбез. Һәм инде Ренат абый, җырлар автор башкаручы буларак сез бит җырларны шулай ушышырга тәкъдим. Һәм тәкъдим дә итәсез. Дөресрәге сатасыз. Ну да, әле менә генә бер татар эстрадасының тоже яшь җырчысы инде, күтәрелеп килә торган җырчы, мин аны бик каты хөрмәт итәм. Исемен әйттермим. Тормыш китабы дигән җыр бар. Тормыш китабы дигән җырны миннән сорады. Ренат абый минем балачакта тыңлап үскән, шул җыр белән мин үстем, шуны үземнең репертуарыма алыйм әле дигән тәкъдим ясады миңа. Менә әле мин уйлыйм. Ну, ул тормыш китабы Ренат Рахматуллинның гомерлеккә булып кала инде. Но менә белмим, биргәме, юкмы дигән уй әле пока. Яшьләр сараеның офаясында репортаж алып йөрибез дуслар, һәм Азат Фазыев сине гүр сәхнә артында гына, сәхнәдә генә күрергә күнеккән. Нишләп йөрисең син монда? Карарга килдем. Син Уфага кадәр карарга килдем. Син концерт карарга тамашачы буларак килдең. Зала керәсем килә, ничектер тамашачы булып күрәсе килә башлады. Димәк инде Алсу әле Дубайда балалар бер ял итә, Азат Фазыев Казаннан тиклем ел җыры проектын карарга дип килгән дуслар, менә әфәрин инде. Була торган түгел, калдырып була торган түгел. Бу әлбәттә инде шундый серле шаяру булды. Без инде Азат Фазыевның хәзер чыгышын үзебез дә түземсезлек белән көтәбез. Әлегә ул тамашачы булып күзәтсә инде башка артистларның чыгышларын әйме? Һәм үзенең дә чыгышын без көтеп калабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, вакытны бушка уздырмыйбыз. Менә гитарада уйнап карага булдым әле. Хәзер берәр җырчы чыкканда, мин могаен аның артына чыгып,
Музыкантлар гадәттә бит инде шуның артқы планда торалар. Матур көйләр уйнап та җибәрәмен әле. Инде шулай дуслар, сәхнә артында йөреп, баянда да уйнарга, гармонда да уйнарга, гитарда да уйнарга, барабанда да уйнарга барысына да өйрәнәсең. Чөнки монда өйрәнү мөмкин түгел. Монда талантлы артистлар, музыкантлар, инде туган тел телеканалы оештырган проектларда иң шәп, иң яхшы, иң популяр җырчылар һәм музыкантлар әлбәттә. Кояш дигән безнең яшь җырчыбыз шулай ук инде ел җыры 2022-23 проектында җиңүче дипломы яулады. Һәм инде без тәбрик итәбез әлбәттә. Кояш, ни өчен син беренчеләрдән Кояш? Потому что я очень жизнерадостный человек, всегда улыбаюсь. Мне подсказали такое имя, и оно осталось со мной на долгие годы. Ә менә рус телендә сөйләшеп, татар җырында җырлавы, башкорт телендә җырлавы ничегрәк бирелә ул? На самом деле нет разницы. Я понимаю татарский язык, я пою на нем, я люблю его, но, к сожалению, говорю не очень хорошо. Кояш үзенең иҗаты җыры белән тамашачыларга нәрсә җиткерәсе килеп яши икән? Будьте счастливы, любите друг друга. Большое спасибо каналу Тугантель за такую возможность быть на таком празднике. Я очень рада. Котлыйбыз сине Кояш. Киләсе проектларда да әле син ала бирсә, матур чыгышларың белән тамашачыларны куандырырга насыйп булсын. Рәхмәт бик зур. Şatlanıp var yaşa, enne göresin mi ki ufuklara daşa, oldu yollar daşa, büyük işler. Elmir Abubakirov тыйнак кына үзенең дипломын тотып, чәчәк гөлләмәләрен тотып, үзенең чыгышын тәмамлап сәхнәләрдән чыгып килә. Хәлләр ничек, Эльмир? Ой, кәйфләр бик һәйбәт. Бұл минең осынлап әйткәндә, бұл минең беренче дәрәҗәле диплом, Туган тел телеканалының беренче диплом. Biz seni tebrik итәбез, Эльмир. Син гомумән безнең җырчымы, автор башкаручымы? Җырчы. Юк, мин автор түгел, мин Әле үзең иҗат итә башламадың әле. Көйләр генә язам. Ну, булай Көйләр яза икән без Эльмир Абубакирова. Шундый матур итеп җырлар башкара. Бик талантлы, матур моңлы безнең тавышлы җырчыбыз. Көйләр кашан туа икән Эльмирның? Тәүлекнең кайсы мизгелендә, елның кайсы фасылында күбрәк иҗат ителә икән? Гомумән нишләптер монда кыш көне күбрәк йырдар иҗат итәбез һәм дә әлбәттә яз көне, көт көне булһамы, яй көне булһамы әлбәттә яңа йырдар сагасагы. Кемнең сүзләренә син аеруча көй иҗат итәргә яратасың? Вопрос подвохом. Шулай мына туры килә Гөлфия апай Шакированың шигырьләренә күп көйләр халырга халып йырдар сагаса. Biz аларны көтеп калабыз. Әле киләсе елларда ел җыры проектларына бәлки син нәкъ тә Гөлфия апа Шакирова я булмаса башка язучыларның сүзләренә үзең иҗат иткән җыр белән чыгыш ясарсың, әйбәт Эльмир. Әлбәттә шулай булыр әле. Аллага шөкер булыр әле. Эльмир Абубакировка уңышлар теләп калабыз. Туган тел телеканалы ел җыры проекты гөрләп бара, дуслар. Бездән аерылмагыз. Ey yaratayını kızan Rinat abi. Мираю совсем. Bunlar bizim земляшкалар. Şulay mı ne? Sizin rayondan mı ne yani? Yok, Tatarstanskiler bitinde biz bitin Ufa'da. Tabii, güzel. Мен вообще bu adam sizin bilen birge. Bu земляшка men bu Буинский. Мен Баула. Вот, Казан. тоже bu. Татарстаннан барыбызда. Туган телне жаратабыз. Һәр вакытта килеп җырлыйбыз. Рәхмәт сезгә безнең белән булганыгыз өчен. Һәр вакыт шундый дуслык тантана итсен Татарстан һәм Башкортстан республикалары халкы арасында. Амин, шулайбыз. Кич суында дуслар янда булганда бирге синдә кушыл биюгә. Кич суында ушак янып торганда бирге синдә кушыл биюгә. Ел җыры 2022-23 проектында шулай җиңү яулады. Гүзәл,
Biz sizni qutluymiz bu jеңүүгүз bilen. Ничәнче дипломыгыз булды гомумән менә шушы елларда? Bir pремиям булды. И бу беренче диплом. Әйе, мин әле 1 ел гына чыкканыма шуңа күрә мин бик шатмын. Барлыгына шатмын. Әлегесе көндә сез ничә ел иҗатта дип үзегезне хис итәсез, тоясыз, сөйлисез? Дөресен генә әйткәндә, ничек бар шулайдыр. Ничә ел? Күпме вакыт үтте менә сез гомумән сәхнәгә аяк басканга? 1 ел. Ничә клип иҗат ителде? 4 клибым бар. 20дән артык җырым бар, Аллага шөкер. Миңа калса бу 1 ел ичендә бик тә зур матур уңышлы нәтиҗә. Мин бик тә тырыштым. Бөтен көчемне бирдем, әйе. Һәм әйтергә кирәк, клиплар төшерергә, шулай ук җырлар яздырырга бик зур финанс та кирәк, әйбәт. Ул яклап ничек гүзәл, сезне кем ул яклап куәтли? Бик тә рәхәтләнеп отвечать итәм, бөтен кеше уйлый минем спонсорым бар дип, минем продвигать торган кешем бар дип. Иҗат юлына кирип китү өчен минем әнием миңа булыша, ул минем спонсорым, ул минем терәгем, һәм дә шулай ук әтием, Аллага шөкер, алар миңа икәүләшеп булышалар. Үзем дә ике эштә эшлим, тырышабыз, бергә булдырабыз. Искиткеч менә тамашачылар, сез инде үзегез ишетеп киттегез, үзегез аңлагансыздыр, әйме? Менә шундый матур күлмәкләр киер өчен, шундый һәрвакыт матур булыр өчен сәхнәдә иң мөһиме тагы да сыйфатлы җырлар иҗат итеп, клиплар төшереп, аларны инде ылы сәхнәләрдә шулай тамашачыларга бүләк итер өчен үзең дә, бөтен гаиләң дә 2-3 эштә эшләргә тиеш кәмендә. Шулай бит гүзәл. Уңышлар телибез без сиңа. Җиңеллек белән барсын синең барлык уйлаган эшләрең, планнарың. Рәхмәт сезгә бик зур. Uranım uzan, karnında şırlar suzan, Ünlü yaşlık şağıma faydı bilgəndey bulan. Avul uranım uzan, Rüstem Шакиров шулай ук һәр вакыттагыча янып пешеп. Безнең инде Туган тел телеканалы. Слушай, туганкаем, диплом бирделәр. Эй, рәхмәт җаугыры. Кырал. Рәхмәт. Аңлатып та өлгермәдем, шул хәтле хисләре белән үзе уртаклаша башлады, шатлыклары белән Рөстәм. Әлбәттә без сине котлыйбыз, аңлыйбыз, сиңа бу диплом бик кадерле. Син моңа бик лаек. Һәм инде Туган тел телеканалы оештырган нәкъ ел җыры 2022-23 тантанасында син иң матур җырыңны башкардың һәм җырыңның исеме булды. Авыл урамын узам, гармунда җырлар сузам. Чөнки моңа әзер торырга кирәк, Роза. Сине күрү белән бит уже нәрсәдер сөйләргә икән, әзерләнеп килергә кирәк. Теге игәш әзерләп килгән шикелле. Бер тирли ул җырын башкарам дип, икенче тирләп пешә ул миңа сорауларга җавап бирәм дип. Юк инде Рөстәм, мин бит сезне һәрберегезне яратып кына шунда инде серләрегезне беләм. Ничек әле шулай менә ничектер турыдан-туры ачыктан-ачык сөйләшер идек. Күпләрнең серләрен белмәсләр иде. Шулай бит ул бит инде шуңа күрә дә бик зур рәхмәт сиңа. Бик зур рәхмәт Туган тел телеканалына. Рәхмәт шундый чәчәк гөлләмәләренә һәм шундый инде менә шундый матур дипломда биргәннәренә. Рәхмәт. Үзеңә рәхмәт. Рөстәм, иҗатка килгәндә, әле без инде уйлыйбыз киләсе проектларда сине без дипломнар белән, статуэткалар белән күрербез дип. Елына уртача ничә җыр иҗат итә икән Рөстәм? Сирәк, 2-3 бардыр инде, шул 2-3 тәне әле пока артмый. Аны арттырга инде ала берсә. Рөстәм Шакиров, әлбәттә инде талантлы җырчы, безнең оста алып баручы. Тагы да нәрсәләр белән шөгыльләнә икән Рөстәм? Бу бит инде синең төп шөгыльләрең түгел дә, ират буларак. Түгел, әлбәттә. Бар инде шөгыльләр. Аның барысында теге кайсысын әйтергә дә белмәс. Мин аны әйткәнем дә бар. 70 төрле һөнәрдә әз, шулай да бәләкәй чактан ул теге төп шөгыль булып, мин инде артист булырга дип теге башкача мен бер шөгыльне дә белмидем. Кемдер инде төрле һөнәрләр сайлыйм дип хыялланса, мин бары тик артист булам дип кенә хыяллана идем. Бары тик теге тормыш инде көтә дип әйтим инде. Яши башкаларга да башка эшләрдә башкарасы килә. Шуңа күрә бу әмма ләкин сәхнәсе җырсыз яшәү мөмкин түгел. Телеканалында сер итеп кенә тапшыруы ел җыры 2022-23 тантанасыннан репортажына дәвам итә, дуслар. Һәм инде киләсе безнең катнашучыбыз, җиңүчебез ул инде Айгөл Закирҗанова. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Кайсы җырыгыз белән сез бүген тамашачыларны шатландырдыгыз, Айгөл? Бүген Ландыш Закирҗанова сүзләренә үземнең көемә язылган "Үтәр еллар" дигән җырымны башкардым. Сез көйләр язучы буларак, кайсы инструментларда уйный беләсез икән?
Фортепиано да әзрәгүни беләм, но гомумән булай инде тизгенә үзем диктофонга гына яздырырга карыйм. Киләр тизгенә иҗат итәрсә, онытмас өчен тизгенә алам да диктофонга яздырып куям. Кемнеңдер сүзләренә үзегез көй язып, шушы җырны гомумән теге әзер продукт итеп тамашачыларга бүләк итер өчен ничә сум акча кирәк якынча? Җырлар якынча 50-60 мең тирәләре тора. Әгәр дә инде шул күбрәк кешедән сатып алырга туры килә, чөнки төрле авторлар белән эшлибез бит инде. Әгәр дә инде үзебезгә язсак, кулайрак чыга инде ул чирагында 35-40 меңнәр тирәсе. Серләр ачылсын, һәм инде ничек кенә булса да сезгә хатын-кыз бәхете телибез, гаилә иминлеге телибез һәм иҗади уңышлар безнең белән бергә булыгыз, дуслар. Амин, рәхмәт. Без бөтенебез дә сезне сагындык. Хәерле кичләр, Урал Камил улы Рәшитов үзебезнең белән. Сагындык дигәч. Сагынабыз. Бик сирәк кенә бит сез безне куандырасыз чыгышларыгыз белән. Гомумән сәхнә сагындыртамы, тартамы үзенә? Тарта инде ул бит. Андый сәхнә дигән шир бер юкса аннардан выздоравливать никак, дөрес әйткәндә. Бирмәсен дә Ходай выздоравливать. Бик шат сезне күрүебезгә һәм инде әле сезнең чыгышыгызны көтеп калабыз. Җырлый бишек, елый бишек, җырлый елый моңлана. Әллә бишек, әллә инде, бишектә яткан бала. Талбишксыз булмый инде Илнар бит. Инде хәзер Талбишек белән килеп кердек. Талбишксыз мөмкин түгел. Ничә ел булды бу җырга? 20 ел. 20дән артып та китте инде. Димәк, сез дә якынча 20 ел сәхнәдә иҗат итәсез. Шулай сез ул җыр белән танылдыгыз нәкътә. Әйе, әлбәттә, 2002 елда. Инде хәзер 21 дип әйтсәк тә була инде. 21 ел бу җыр сезне матур итеп тамашачыга танытты. Һәм сезнең шулай социаль челтәрләрдә күреп калдым мин. Сезнең бик зур теләгегез бар икән гармунда уйнарга өйрәнергә. Шулай бит Илнар. Әле ничексең әле? Өйрәнү кагыйдәләр, дәресләр башландымы? Гармунда уйнарга бит менә утырып, үзеңне алып утырырга вакыт кирәк. Менә шул вакытны тауып Алла берсә, уйнарга өйрәнәсе килә. Алла берсә. Илнар Сайфиев үзенең шәхсән концертлары белән баяннар гармуннар тотып, җырлау, үзенең чыгышлары белән әле җырлары белән насыйп итер әйе. Гаиләгез матур итеп иминлектә яши, дәвам итә. Илнар Сайфиев иҗат итә. Бар да яхшылык тамашачылар тыныч күңел белән сезне карап утыралар. Дөрес. Шулай булсын, амин бүрек. Без сокланып, без инде үзебезнең җырларыбыз белән, клипларыбыз белән сөендерергә ясана, амин бүрек. Амин, амин. Без инде Илнар Сайфиевны әлбәттә үзебезнең бәйрәмнәребездә, Туган тел телеканалы оештырган проектларда түземсезлек белән көтеп калабыз. Илнар Сайфиев Талбишек 21 ел инде шундый популяр хит булса, Илнар Сайфиев та формасы белән гөл бер төрле сез. Ниләр эшлисез сез һәр вакыт шулай бер төрле булу өчен? Менә дөресен әйткәндә, үземне кулга алдым. Менә шул кулга алу инде ул. Авызны җаптык. Скотч менә Булат әйтте бит инде скотч дип. Шуннан да матур күренәсе килә сәхнәдән. Үзеңә ниндидер нәтиҗә ясаганнан соң, күзләгәннән соң, син инде үзеңне ябыксам, матурайсам, сәхнәдән тагы да матуррак күренермен дип инде. Инде хәзер яшь барган сайын, олыгайган сайын матуррак күренәсе килә, яшь күренәсе килә. Шуңа күрә сәхнә халыкка дагын матур итеп чыккач, үзеңнең буй сыйфатын күрсәтәсе килә. Булдыра, молодец, Илнар тырыша дигән шундый теләктә каласы килә. Безгә концерт бик ошай, кайфыбыз зур, күтәренке, рәхмәт зур итеп шушы концерт өчен. Нык ошый әйбәт, рәхмәт. Оештырганыгызга бик ошый. Тагын киләсезме икенче елга? Алла берсә, насыйп булса киләбез барыбызга. Супер концерт. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда.
Hörmətli tamaşaçılar, yıl jürü 2022-23 gürləb davam edə. Sizin qoşuğuzda bizning konsertni alıb barışı. Şolayıq bizning motor talantlı, g'oyləli, jırşı, duet Bulat Bayramov, Hamida Leysan Qimayeva. Xayrli kishlar sizga. Xayrli kishlar sizga da. Xayrli kishlar. O'zingizning chiqishingiz bilan bugun qanaqatsizmi? Allohga shukr, bek qanaqat biz zo'r rahmat chaqiruğingizga hamda tomoshachi isitkish bo'ldi. Biz farazlagancha. Har vaqtdag'icha Ufa tomoshachisi bizga shunday jilaytib, yoqimli qarashlari bilan, jil olqishlari bilan qabul etdilar. Rahmat, albatta ijodga kelganda sizni har vaqt juda qabul edilar, sizni har vaqt yangi shirlaringiz tug'ib qina turaymi. Amina oila hallaridan kelganda, bugungi kunda sizning oila uchun ish qiymat narsa ol. Ish qiymatlayver. Ish bolamiz. Salomatlik ham ko'ngil tinchligi. Ham 4-chisi, 5-chisi bizning tomoshachilarimiz. Ko'ngillar tinch bo'lsin uchun sizning oilada narsa ham nechik bo'lirga tegish? Hurmat bo'lirga tegish. Bir-birimizga qarata, xotinga qarata, bog'larga qarata, bog'lardan atayinlarga qarata. Hurmat. Ham endi o'zi ishingga beklanib, nindir sirlar yashirib yotirga tugul. Problema bo'lay ekan o'rtaga solib Сөйләшергә кирәк. Problema сөйләшергә кирәк дигәч, сир түгел, тамашачылар да бездә беләбез, сезнең гаиләгездә сынау булып узды. Күптән түгел генә име. Хамида, без бик шатбыз сезне шулай күрүебезгә, проектларга, сезнең тормышыгызга матур итеп дәвам иткәнгә. Менә шушы сынаудан соң сезнең тормышка бер-берегезгә карашлар үзгәрдеме? Миндә точно үзгәрде. Ну Булатта да үзгәргәндер дип уйлыйм, чөнки менә шушы сынаулар белән Аллаһ Тәгалә инде теге тормышның рәхәтен күрергә, күбрәк менә бер-береңә игътибар итәргә, күбрәк якыннарының кадерен белергә өйрәткәндер дип уйлыйм. Сынаулар безнең ныгытагына, безнең мөнәсәбәтләрне шулай дип саныйм. Җилкәннәр нәсәдияле җилдә сынала ди, шулай бит. Безнең араларыбызда мөнәсәбәтләребез ныгыгандыр дип ышанам. Һәм инде киләчәктә бүтән андый сынаулар булмасын. Булса да үтеп китә торган гына булсын. Матура Фидан Гафаров, Миошада, яшкирлары матур дип ярленде. От души. Фидан Гафаров, бик охшай. Аны бик яратабыз. Туган телгә рәхмәт шундый концертлар өчен. Кин гомер агыштарым, кин минем агыштарым, кин минем шатлык елем, югакты табыштарым, кин минем агыштарым. Ел жыры 2022-23 тантанасы гөрләп дәвам итә. Һәм инде сезнең кашыгызда, дуслар, безнең тере легендабыз Фидан Сафаулы Гафаров үзе басып тора. Хәерле кичләр сезгә, Фидан Сафаулы. Хәерле кич. Сезне күрүебезгә шул хәтлек чиксез шатбыз. Рәхмәт безнең проектыбызга килгәнегез өчен. Һәм инде сезне шушы бүгенге безнең бәйрәм белән дә тәбрик итәбез. Карап торам, Фидан абый, сокланам сезгә. Һәр вакытта да сез шундый төз зифабылы, шундый яшьсез, шундый энергиялысыз. Сирләре. Сез физик күнегүләр эшлисезме? Сез дөрес тукланасызмы? Сезнең яшәү рәвешегез белән безнең тамашачыларны якынрак таныштырып китик әле, сирләрегезне уртаклашып. Һәрвакыт бик әйбәт булды, әмма ләкин мин ул сердә асам дип уйламыйм. Чөнки мин үземдә шулай яшь күренүем, яшь үземдә 35 яшьлек, 40 яшьлек иттереп тоюым, мин үземдә әле аптырап йөрим, нигә улай дибәм. Уның өчен йөгерергә кирәк, 2 ел инде йөгерәм. Төшеп, машина белән төшәм дә набережныйда. Машинаны куям да йөгерәм, 5 километр, 3 километр, кайф нисек шулай атлайм, йөгерәм, трусой. Менә хәмердескән юк бит 16 елдан артык хәзер. Әйбәт ни алып бараһың, менә тормышты яратып, нисектер тормышка канәгать булып, уны баһалап яшәһәң, бөтенләй әйбәт буласак дип уйлыйм мин. Бик зур рәхмәт сезгә шундый зур өлеш керткәнегез өчен. Җиңел булмаган заманда шулай ук безнең халкыбызга, тамашачыларга, әле бит әле әйтергә кирәк, сез театрда да
бик матур күңелле үзенчәлекле роль башкарасыз, хатын-кыз роле башкарасыз. Хатын-кыз роле, мин әле театрда 2 спектакль. Бере инде Халиса Мадарисованың Бәхет хакы спектакле, онда зур роль, центральный роль битендә ул миңа атап язылганрак күк инде халык шулай дип һөйләй. Икенче инде Беловтың мин һинең кайнаң булам, Мамуля рус әйткәндә. Мин онда шу Мамулияны уйнайм инде, шу хатын-кызны уйнайм, баштан азакка теклем инде. Уны килеп карарга кирәк, уны һөйләп кенә бетереп булмай. Biz аны әле кыскача гына роликлардан карап та шаккатып, шундый менә анда сезнең уйнаганыгызны күреп, шундый көләсе килә, менә шундый күңелдә рәхәтлек, җиңеллек. Фидан Сафаулы, осталыгызның игешеге юк инде, субханалла, күзләр тимәсен. Ә менә үзегезне хатын-кыз ролендә тойганда нинди хисләр кичерәсез? Хатын-кыз уйнарга тырышмайм. Мин әле Казанда булдым, менә гастрольдәйме. Онда инде кайбер артистлар каранлар. Менә дөрес эшләйм, хатын-кызны подражать итмәйм, хатын-кызны уйнамайм, үзеңдә уйнайм. Менә үзеңдә уйнаганда бик кызык тоела дип әйтәләр инде. Мин үземдә уйнарга тырышам. Үземдә, менә үзем Фидан Гафаров, хатын-кыз булып һөйләшмәйм мин онда. Шундай нидәрем, жестларым да хатын-кызларда тигъбат итмәйм инде, күсермәйм хатын-кызларда. Менә шуныһы менән бик булай оригинальный инде. Бик килештерәсез инде. Килештерергә тырышам инде. Хатын-кызларда уйнау ул үзе бер бәхет бит. Уларның күңел нескәлекләрен табырга кирәк, онда ниндәйдер күз карашлары уларның икенче бит инде алдаткыс вакытлары була, шуннан мөкиббән вакытлары була. Ну кызык инде әлбәт. Һәм тагы да Фидан Сафаулының һәрвакыт яшь булып калуының сире ул инде сезнең яшәешегезгә дәрт өстәгән кызыгыз Самираның үсеп килүе шулай бит. Аңа бүген ничә яшь? 13 яшь, 8-нче класста бетә инде. Ул да шулай менә биюгә йөри, йырга йөри. Гомумән инде тырыша бала. Шул тиклем бик шатман инде. Сезнең кебек иҗат юлын сайлады дип әйтә аласызмы инде? Иҗат юлын әле хайларга әле 9, 10, 11 бетерәһе бар. Шуннан инде иҗатка тартыла инде. Оның тавышы бик әйбәт. Тавышы бик көчле. Нисек булар инде? Нисек булар? Барса да яхшы булсын. Үз юлын тапсын. Иң мөһиме хатын-кыз бәхете теләп калык сезнең кызыгызга. Сез инде дусларым үзегезчә нәтиҗә ясыйсыздыр, әйме? Фидан Сафаулы ул Агыйдел буйлап йөгерә, көндә йөгерә шулай бит. Менә сезнең күрәсегез кисә, анда барып сезне күрергә дә мөмкиннәр тамашачылар шулай. Спортсмендар күк шәбитеп йөгерергә кирәкме? Не трусо йөгерергә кирәк. Хәлдинник бетергә кирәкме? Безнең яшьтә бигрәк тә. Миңа бит инде спортсмен булырга дип мин йөгермәйм. Миңа инде әдерәк теге тонус күтәрелгән, йөрәк кан басымы яхшы эшләсен өчен. Исте битердем, 7 килога ябыктым, әйбәт тә инде. Менә бит тырышкан, ташка казак каккан диләр бит инде, Һәм белүемчә, Фидан Сафаулы сез рольдә да үзегез йөригез һәрвакыт шулай бит? Мин һәрвакыт тала. Мин рольһез булмай инде, чөнки авылга кайтам, районга кайтам. Каршыгызда ел җыры 2022-23 проектының җиңүчеләре Алия Искужина Зайнетдин. Бәйрәм белән сезне! Хәерле кис! Байрам белән! Без сезне котлыйбыз әлбәттә бу җиңүегез белән. Һәм әйтергә кирәк, Алия Искужина Зайнетдин нәкъ төгәл 1 ел элек Зайнетдинның сольный концертына бу номерны башкарып кына чыгарга дигән уй ният белән, башкарып карарга дигән дөресрәге ният белән булдырдылар һәм бик уңышлы отышлы номер булды. Үзегез канәгатьсезме бу сезнең үзегезнең уртак номерыгыз? Эксклюзив бит бу. Аллага шөкер, матур килеп чыкты. Менә бер хәтта шул номерга башланып китте һәм без Алия белән икебез бергә шәхсән концерт эшләнек. Этно да опера дип аталган шәхсән концерт узды һәм унда ла ошо номерыбыз кебек бик сагу номерлар да бик күп булдылар. Димәк, әле сезнең киләчәктә дә уртак җимешләрегезне көтеп калырга кирәк. Алла бирһә булыр дип ышанам. Гомумән менә бер-берегез белән иҗат иткәндәйме, икегез ике төрле холыклы, ике төрле иҗат кешесе, нәрсәсе авыр менә?
Әйдәгез әле шул авырлыклар белән дә уртаклашыйк әле. Вот именно то, что бер төрле түгел, шуны авыр. Әлбәттә, һәркемдең иҗатка кара үзенең карашы була. Кайһы вакытта бәхәсләшеп тә китәбез, кайһы вакытта күрешеп тә китәбез. Шулай булуга карамастан, ниндидер уртак тел табып, менә шундай несоединимые соединили, короче. Әйтер сүзім қалды, шул гүлләргә төрелеп, җәйге кич таптым иде, тирә-юнь гөл моңлыйды. Әйтер сүземне әйтергә, соң дидем шул соң инде. Ел җыры 2022-23 проектының беренче бүлеге әлегә тамам дусларым. Һәм инде шулай итеп миндә сезнең белән шушы мизгелләрдә тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина сау булашам. Түгел бер атадан мин инде әлбәттә бу күңелле тантананың икенче бүлегенең репортажының икенче өлешендә сезне түземсезлек белән көтеп калам. Үз-үзегезне саклагыз, мәхәббәттә һәм инде әлбәттә ышаныч белән, матур хис-тойгылар белән генә яшәүегезне теләп калам мин сезгә.